Үтө күннен әһеге акцент берini көрәгіт студияға журналист Людмила Попова. Бүгін бігеға ылжыттыр Саха Республикатын өрәған оны наукатын министрин солбуятчы Андрей Попов. Андрей Анатольевич, драба. Үтө күннен. Быйылғы өрәк жылығар қас саңа иде оны специальнес арылығай. Абитуриеннер сүріннен қанлық иделері талалары. Устудионнар өренер условиялары төхі үшігейі. Абитуриенлерге аналлақ бұл оннада атын ыйдыларға қоруйдары акцент бүгіні беретігер көрің. Сыллата орта өрәкқа месті көрілуді әбілден әдділер бұйыл қайдағай қас месті көрілінені? Бұйылғы өрәк жылығар республика бұрыстатын распоряжениятынан 6-700 бион бюджетный месте көрілінді. Оның үстігінші кәріңе төрібірдәғ өрәк бар болуға, олаты бұға қолан бей 10-тігінші кәріңе студияны бұйылғы өрәк жылығар өрәк қалық бұд. Бұйыл олы сәлбәқ саңа еделер специальностар арылыналар детилер итеханныктары төһөл бәгай. Халайы хаңа иделери, хаңа профессиялар ергөлене күчтәкти кытабыт. Ол курдук былырын онна быйыл барта колбан хүтбалта хаңа идарылында. Быйылгы үрәк жылгар көһүнгәттән 9 саңа иде арылыгы. Бу мана төһү күч болбута бихи ымыйгыр Всероссийская борочная Ворловский скрохтейтене пыппыт. Бу манна хүддә аба оборудование лан хаңа кадрлар үлә аламыт. Бу маннык әлбәгәдәннәр ергә көйөскәтә. Бу иделер сүрүннән республикабыт экономикатагар билеген приоритетный отрасльден аттан промышленность турар. Ола бетер бу тогыз идеттен хәттәдәте промышленная гега сыгыннак булуга. Бу геология, маршрутистское дело, нефть, газ, турбадан специалистлары курдук. Урукка төтүгә республика тасы төтүгә белемнәре буллап бутна. Быелгаттан, былырынгаттан бе республика бәбит колледжда бу техникумнар белемнәр кактанды бит. Ото орто колобра орто үрәгә битер биттер үле булулары кайдай. Үленнән качылылары. Хыллата үленнән качылылары, үле булулары бер гына улатын эрер. Улатын ер, о курду былырыңы үрәк җылын тимгәннән былырың битер бит оглар аксанырыттан хәтта нагыз бер гына үле булулар. Ол хеттен эме бу хетте 15 бер гына курдуктары бәйтен ылбыт иделәреннән профессиялардан үле булулар. Абитуробыт самай кеме билеңе тургунан төһөл баксай булanya киддәне онна сүрүннән канлык иделәргә берилер бит. Әпкәтәгәт билеген приемная комиссия тегенә чүлели турар. 5 ел хүлбе көнөттән атылҗак ен 5 көнгә дейди толыр үлелеге. Абитуриентларга ванна школны битер бит аларга терапевттерге табыгастак булдын ден Жукускайдагы аты ерген колледжин детигер отугар центральный приемная комиссияны отын хүлбе 5 көнөттән хагалан үлеле бит. Бүгенге тургунан 10-нчы местәгә 11-нче кәреңгә заявление уже килде. Алар урук 2-нче 16-лыгы тәтәннән күрә поллаха 2-16 бияга 9-нче кәреңгә заявление килбиде. Булырыңы приемная компанияга бияга хүлбе 3-нче заявление килбиде. Быел бәйбит сабагалан көрүп бүтүнөр 34-нче заявление килиега. Манна хорога делерге бир местега 11-ди 12-ли конкурс уже булан элер. Эти ханнык иделерге. Эти традиционно бияга медколледж наалухан токтах конкурстах, он сельхозтехникум наалухан конкурстах, он эти ханга делер рибыт Нерюнгритага Южный Якутский колледж, он на быйылгаттан эти хандыга ен курдук ханга техникумнар битеме конкурстан элерлер. Булырын пет колледжка элбәгат иде. Быйыл Заявка. Быйыл да пет колледжка мелбәк булуга. Ди пет колледж иделәргә хыллата бир конкурс үддүк булыр. Сеп. Ана самай студентлары терапевтлары интригергетер вопрос де стипендияты төһөнү опсайнын катчылар до баска агыллар до ден терапевттер үстүгө тачылар. Төтене терапевттер үддән интриги булыктактыр. Билеген орта үрәк стипендиятын 6 миллионнан такса булыр. Онда маны тагын социальный стипендиям бар. Ул бетер идденер справкаларга агылан беддактарына келнер стипендиялар 2-4 миллион кәреңе булуга. Алар да идденер справка ден тух. Бу терапевттерин камнастарын справкаты. Он жегергенин составын справкатын алган беддактарына, онун камыгы көрөн баран социальный стипендияны берер. Опсайыттын кепсил боллакка Хиригер бар колледжда бутер техникумдар бутер сүз берген опсайнан качыбыт улустарга байларга. Олар эри эти согуру хытыр техникумдар бутер колледждар бутер, оны Жукускай коракка бар орто үрәк анал үрәк телтелеригер опсайнан качылыга кыралан проблемалар барлар. Олар эри хыллата опсай месетин элбети гөлөнү табыт. О курдук эти Жукускайда индустриалдык педагогический колледж базасыгер ай хыллата опсай эри буппут. Эти опсай меселери бар да бу Жукускай коракка бар техникумдарга түңөтүлүндө.
Онтон студенттер босқа хыллар дуу төлө бирдәк туу кайда. Студенттер ахалыктары төлө бирдәк. Олар әле үленеме күскә гитабыт, ол курда каз бидди колледжка техникумны столовой дөрелилдер. Онда дамырганага бу бихи студенттер бутын аханан юлына качалар. Ото холбура билиңне тургунан ачыгына төлө бирдәккә килбит оголор опсайнын качылалар да бетер хохту. Төлө бирдәккә да килбит олар опсайнын качылалар. Онда токтаганы мәй өскә. Баха колан кас биргәне опсайнын качылар баглагай. Опсайнын качыбыт бейне агуантан такса бирген опсайнын бортон алыйракка килбит студенттардан агуантан такка биргенен опсайнын качыбыт. Сөп, Андрей Анатольевич бихакален ыджыттабыккар мактанабыт, абитуриенттер туханнактара болу ден херейебит, эһиге акцент берини көрдүгүт, көрсөкка дери.